Зайнап ханым, ничек яши Мәскәүдә милләт? Ничек сез аның тойдыгызмы бүген сулышын? Мәскәүдә һәрвакыт көчле булды. Анда халык нәрсә кирәклеген, нәрсә теләгәнен белеп яши миңа калса. Әмма менә милләт темасына бик тирән теңкереп китәсе килми, бик какшаган вакытлары кебек тоела. Шуңа күрә безгә бөтенебезгә берләшеп, аның турында яхшы сүзләр генә чыгарып, яхшы эшләр генә эшләп, бергә булып шушылай киләчәктә бер-беребезнең данын күтәрергә генә инде. Татар халкын, мөселманлыкны бергәләп алып барырга инде. Һәм әлбәттә сакланган бу кадәрлек эшләнгән, зур эшләр эшләнгән бу үзебезнең милләтебез өчен эшләнгән эшләребезне инде моннан соң да югалтмаска, әлбәттә Мәскәү татарлары аның өчен бик күп эш куйган. Сез бит инде менә бүтән Сибирләргә дә йөрисез инде хәзер. Бүтән җиргә йөрисез бит. Урал, Сибир, кая гына бармыйсыз. Әйе. Бүтән җирдә менә ничек дип әйтим, җир бит бүген милләтне берләштерүче бер факторларның берсенә әйләнде, зур факторның берсенә. Килешәсезме шуңа? Килешәм. Җыргым һәрвакыт сәнгать, ул инде безне милләтне яшәтте, димме? Сәнгать дигән эшләр, ул инде әлбәттә безнең милләтебез өчен эшли. Безнең әгәр милләтебез булмаса, сәнгать турында сүз дә упыра алмас идек. Бүтән җирдә йөрибез, әлбәттә, төрле җирдә инде бик авыр хәлләр бар. Мәктәпләр бетерү, мәсәлән, элекке сыман түгел инде. Бераз гына дөресен генә әйтергә кирәк. Бүтән телләргә күчә халкыбыз, татар балалары, татар телен генә укымый, әлбәттә, бүтән дөнья күләм танылган телләргә күчә инде. Шуңа күрә нишлисең бит нәрсә әйтәсе килә. Безнең инде шушы сакланган барыбер югалтмыйча киләчәктә әле барыбер эшлисе дә сәнгать өчен хезмәт итәсе килә, халыкчан менә шушы үзебезнең җырларыбыз белән дибез бит инде, үзебезгә халыкка гына хас, безнең татар халкына гына хас моңнарыбыз, ниләребез, әдәбиятыбыз белән әйтелгән матур сүзләребез белән, иҗатлар белән инде әлбәттә тагын да күтәрергә. Милләт битендә шундый бүген кризис кичерә. Һәм күпмедер милләтне җыяйны шушы моң дибез инде. Татар җырчылары дибез. Татар җырчылары халыкка нинди идеологиялык кирәк эшләр, ничек тәэсир итәргә тиешләр, ничек булышырга тиешләр. Алды инде бүген моң әдәбият менә. Шуңлыкта безнең халыкны берләштереп торган көч ул безнең әдәбият, сәнгать, театр һәм эстрада булып саналган. Кызганычка каршы соңгы елларда завод дигән бер конкуренция дигән бер дәрәҗәсе нык кына төште. Ләкин шуңа да карамастан, эстрадабызда булсын, театрларыбызда булсын, чын мәгънәсендә халык яратып карый торган, тыңлый торган җырчылар, артистларыбыз Аллага шөкер җитәрлек. Шундыйларның берсе дип мин Зәйнәп Фәрхетдинова саныйм. 30 елга якын инде мин аны тыңлап белән якынлап аралашып белән Зөфәрне дә минем якташымны, Зәйнәп үзе минем хатынымның якташы. Гомумән булар чын мәгънәсендә татар сәнгатенә, татар җыр сәнгатенә бирелгән кешеләр. Һәм бары тик чын мәгънәсендәге зәвыклылык белән генә халыкны туган теленә тартып, туган сәнгатенә тартып берләштереп торырга мөмкин. Юкса без телебез бетә дип зарланырга, Мәскәүне гаепләргә, русны гаепләргә яратабыз. Һич кемнең гаебе юк. Телне халык үзе генә бетерә ала. Халык сөйләшә икән, бер кешенең дә авызына татарча сөйләшкән өчен китереп суккан кеше юк бу дөньяда. Без менә шуңа күрә җырларыбыз зәвыклы булсын,
halkşan bulsun, özümüzün milli tradisiyalardan bir kirak gitmesin, özümüzün tatarlığını, özümüzün halk ruhunu biz saklarga tiyiş, barışul şıraktağına bizning kileşek olacak. Halkını bölgelerge yaramayı, Mişer dip, Tatar dip, Kreşin dip bölgelerge umtulular var. Ayuğuysa halk paydağına yaşamasın, nindigine dinde bulmasın. Anın jırı, anın dili her jirde matur, her jirde zavuklu. Ben bana şu barısında bir derecede beyelegende yaratkandığına biz üst halkımızda şın mağnasında hizmet etişimiz. Dürüst. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.